Эфирден алықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Ознақайны қордан орындыру нешік бара? Қолабызның полилингвал мәктебінде рус кухнясы күні өтті. Бүгілмеде Палестина күргәзмәсе ашылды. Бұйылғы қыш солқынында қорлы буранларында күрсәтә. Ознақай районы ауыллары һәм шәһәр урамнарында автомобиль юллары идарәсе шәһәрне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятиесе техникалары да кордан чистарту эшләрен тулы куәтенә алып бара. Шәһәрне кордан арындыру хезмәте хакында тулырак алдагы материалда. Алар иртә таңнан караңгы төшкәнчегә кадәр урамнарны кордан арындыра. Йорт араларында, ишек алларында без идарәче компанияларның тырыш хезмәтен күрәбез. Шәһәр буенча алганда барысы 255 километр юл исәпләнә. Шуның 53 километрын тротуар били. Шәһәрне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятиесе белән килешү төзелгән. Карны әлеге оешма белән чистартабыз, диде шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов. Барлығы якынча бүгінгі күнгә 900 метр куб қор шығарылды. Бұзылған орынларға инде әлбәттә құм белән тоз кушылган реагент сибелә. Шулай ук тротуарларны көрәкләр белән көндә диярлек чыгып чистарталар. Кардан арынган юллар, ишек аллары иркенәеп яктырып кала. Ә бит бу хезмәткә күпме көч, вакыт, сәламәтлек сарыф ителә. Идарәче компанияларның кул көчен җиңеләйтү максатыннан нефтчеләребез дә матди ярдәмен кертә. Узган ел Татнефть компаниясе шәһәргә яңа мини-трактор бүләк иткән. Шул исәптән минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәтебезне үзебезнең Татнефть җәмгыятенә, нефтчеләребезгә үткән елны шәһәргә яңа мини-трактор бүләк иттеләр. Әлмә җиһазлар белән, менә әлеге трактор белән көндә диярлек тротуарларны чистартырга чыгалар. Әлеге оешма. Бик зур рәхмәт. Шәһәр урамнарында эшләр өчен көн сайын 12 берәмлек техника чыга. Мондый күмәк эш кыш дәвамында да башкарылачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Транспорт чараларын йөртүчеләрнең машина йөртү таныклыгын һәм транспорт теркәү документларын QR-код рәвешендә саклау һәм аларны автоинспекторларга дәүләт хезмәтләре кушымтасы аша күрсәтү мөмкинлеге барлыкка килде. Аннан файдалану өчен смартфонга транспорт чарасын теркәү турындагы таныклыкны кертергә кирәк. Аны кушымта электрон QR-кодта формалаштырачак. Хәзерге вакытта сервис эксперимент рәвешендә эшли. Шуңа күрә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре документларның төп нөсхәләрен таләп итәргә хокуклы. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында сервисны тестлауда катнашырга һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә чакыра. Россиядә машина йөртү таныклыклары шикләнгән вакытка бирелә. Ул 10 ел тәшкил итә. Бу срок тамамланганнан соң һәр машина йөртүчесе хукукларны алыштыру процедурасын узарга тиеш. Әмма 22 елның 12 апреленнән Россия Федерациясе хөкүмәте карары белән кайбер машина йөртү таныклыклары гамәлдә булуы 3 елга озайтылды. Аларга 2022 елның 1 гыйнварыннан 2023 елның 31 декабренә кадәр гамәлдә булган таныклыклар кагыла. Это означает, что не нужно обращаться в какое-либо отделение госавтоинспекции, если у вас срок удостоверения истек, либо истекает вышеуказанный период времени, автоматически он продлевается на 3 года. Если, допустим, предположим, что срок удостоверения выходит сегодня, 20 января 2023 года, то гражданин может считать, что срок удостоверения выходит 20 января 2026 года. Моннан тыш, мөһим үзенчәлек. Хукукларны яңарту документларның үзен алыштыруны таләп итми. Ягъни, таныклык автомат рәвештә озайтыла һәм срогы тамамланганнан соң 3 ел эчендә кулланырга мөмкин. Үзгәрешләр шулай ук дәүләт пошлинасын түләү өлешенә дә кагылды. Дәүләт хезмәтләрендә инде пошлиналарны 30% ташлама белән түләп булмаячак. Но, несмотря на это, в любом случае удобство обращения в отделение госавтоинспекции с использованием единого портала государственных услуг в любом случае преимущество сохраняется в том плане, что нет необходимости стоять в очередях, гражданин обращается в удобное ему время. Теркәлмәгән яни ниндидер сәбәпләр аркасында кабул итәргә портал аша языла алмаучылар 32 13 80 телефоны буенча языла алалар. Алия Байрамалова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Башка темаларга. Агымдагы ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан ителде. Беренчеләрдән булып бу юнәлештә Адымнар гимназиясе эшли башлады. Бүген биредә рус милли кухнясы көне узды. Әлеге чара рус теле атналыгына нәтиҗә булып укучыларны, укытучыларны һәм әти-әниләрне берләштерде. Күргәзмәгә әзерләнгән тәмле сый-нигъмәтләрдән безнең иҗат төркеме дә авыз итте. Встречаем вас доброжелательно. А соль защитит вас в любой момент от нечисти. Туй булсын ул бәви шәйеме дини йолалар яки көндәлек тормыш итү. Рус милли ризыклары күптән инде илебез халкы тормышында үзенең лаеклы урыннарын алды. Шуңа күрә Адымнар гимназиясенә килгән кунаклар да балалар һәм әти-әниләр әзерләгән мул табыннарда интернациональ ризыкларны күреп куанды. Русларның милли ризыгы үзенең гадилеге һәм туклыклы булулары белән аерылып тора. Бу табигый да, чөнки җир хезмәтенә яраклашып яшәгән халык һәрвакыт тук һәм эшләргә көчле булырга тиеш булганнары. Шуңа күрә өстәлдә бик күп төрле камыр ризыклары, шулай ук ботка һәм тәмле кәбестә шулпалары бар. Ким дигәндә 30 төрле коймак, 40лап төр камыр ризыгы. Шуңа өстәп тузлаган кәбестә, гөмбә, ботка һәм ашлар. Буларның барысы да карап танышырга гына түгел, авыз итәргә дә була. Матур итеп табыннар әзерләргә тырыштык. Балаларны әз генә булса да концерт номерларын әзерләдек. Балалар өйрәнсеннәр чын рус, татар, англис телләрендә ничек матур бәйрәмнәр үткәрергә була. Ничек коймаклар пешерергә өйрәнсеннәр. Без шуңа балаларны бызга тырышабыз. Әлеге чара гимназиядә узган рус теле атналыгының күркәм нәтиҗәсе. Аны уку йортының рус теле һәм башлангыч сыйныф укытучылары бергәләп уздырган. Атна дәвамында балалар рус әдәбияты белән якыннан танышкан, язучыларның әсәрләре буенча иҗади баталлар оештырган. Бүгенге чарага мен 5+лы куер идем, чөнки бик кыска гына вакыт эчендә балалар гына түгел, ата-аналар да үзләре тырышып, шушы рус милләтенең ризыкларын пешереп, рус милләтенең киемнәрен булдырып, балаларны киендереп, аларга шигырьләр, җырлар, частушкалар өйрәтеп әзерләнгәннәр. Алга табада гимназиядә милли гореф-гадәтләрне популярлаштыру максатыннан эшләр алып барылачак. Бу елга инде махсус программада әзер ди белгечләр. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Император православиесенең Палестина җәмгыяте оешуга 140 ел тулуны бәйрәм итү кысаларында Бөгелмәнең Туган якны өйрәнү музеенда изге Палестина җире рухы халыкара сәнгать күргәзмәсе ачылды. Чара Россия халыклары ассамблеясының Ярославль төбәк бүлеге һәм Ярославль шәһәре мэриясе ярдәме белән Чуаш Республикасының Чуашстан һәм Палестина халыклары арасында дуслык һәм хезмәттәшлек җәмгыяте төбәк оешмасы инициативасы белән оештырылды. Күргәзмәдә гасырлар дәвамында төрле кешеләрнең игътибарын җәлеп иткән урыннар. Шул исәптән үз әсәрләрендә бу борынгы җир фәлсәфәсен, рухи кыйммәтләрне һәм кешенең тормыш мәгънәсен аңлаткан иҗат җимешләре куелган. Бу Палестина иле. Күргәзмә әлеге дәүләтнең барлыкка килүенә багышлана. Организовали эту выставку представительства Чувашской республики и государства Палестина. Они работают уже очень много лет в России, занимаются тем, чтобы представить культуру Палестины в нашей стране. Это их идея. Мәчетләр, хаҗ кылу урыннары, табигый матур ландшафтлар, изге язмалар тарихы хәйкәлләре, шулай ук гади кешеләрнең портретлары. Бу илебезнең һәм чит илләрнең төрле шәһәрләреннән һәм төбәкләреннән җыелган осталарның иҗат җимеше. Аларның эшенә бәяне Бөгелмәнең профессионал рәссамнары да бирде. Эта выставка, она является собой абсолютную новизну. Это другой мир, другие художники, другое направление, другая философия даже, чисто человеческая. Потому что Палестина, она в вечной борьбе. Приглашаю бугульминцев ее посмотреть обязательно. Обязательно такой пласт, очень интересный. Картиналарга ай дәвамында сокланырга мөмкин. Бу Бөгелмәнең Туган якны өйрәнү музеенда яңа елда ачылган беренче халыкара күргәзмә. Тантаналы чарада дин әһелләре, рәссамнар, мәктәп укучылары катнашты. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Әлегә шулар Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.